Минем исемем Дамира. Мин хәзерге вакытта балаларга үзебезнең туган телебезне, татар телен өйрәтәм. Милли гореф-гадәтләр, йолалар, традициялар белән таныштырам. Милли бизәкләр аша һәр милләткә мәхәббәт, ихтирам, хөрмәт тәрбиялим. Шушы эшчәнлегем иҗат эшенә зур этәргеч ясады да инде. Тора-бара курчакларны түгел, балаларны милли киемнән күрәсем килде. Хыялым чынга ашты. Менә әлеге рус халкының милли баш киеме кокошник һәм чуаш халкының баш киеме тухия, муенсаса онда манисты дип атала. Бу хезмәтләре минем шәһәр бәйгеләрендә катнашып, беренче, икенче урыннарны алдылар. Милли киемнәр, милли бизәкләр белән таныша башлагач, мин үз-үземә сорау бирдем. Ни өчен без әле аны көндәлек тормышта кулланмыйбыз? Ни өчен без менә буларны, миллилекне без сандык төбендә саклыйбыз? Ниндидер күргәзмәләрдә генә күрсәтәбез. Һәм чынлап торып инде минем башыма шундый уй килде. Аны көндәлек тормышка чыгарырга кирәк. Заманга яраклаштырырга кирәк. Шул очракта без көндәлек тормышта аларны куллана алабыз. Һәм инде тора-бара кибетләрдән, интернет челтәрләреннән милли төсмерләр алган кабашоннар, тасмалар, төймәләр, тәңкәләр, төрле менә шундай металлический заготовкаларны ала башладым. Һәм тора-бара минем гардеробымда заманча бизәнү әйберләре туа башлады. Хәзерге көндә гадиләштерелгән тренд бара. Ни өчен без әле бизәнү әйберләрен дә шушы юл белән алып кирип китә алмыйбыз? Әгәр дә без үзебезнең күлмәгебезгә милли төсмер алган ниндидер муенса яки галстук тагып куйсак, һәм инде миллилек чагылдырган беләзекләр, кайышлар яки брошкалар тагып куйсак, бик матур була бит. Мин тора-бара үземнең гардеробымда менә шундый бизәнү әйберләрен барлыкка китердем. Менә бу минем муенса. Вак туқымага мин бары тик менә шулай сөйләннәр генә чәчтем. Бер нинди сызымда юк, бер нинди эскизда юк. Һәрбер сөйлән җеп белән тоташтырылган. Һәм эшләп бетергәч, мин шул кадәр игътибар итеп карадым үземнең эшемә сокланып. Һәм күрәм мин бит анда милли бизәкләр төшкәнлеген күрдем. Бу минем автомат рәвештә килеп чыккан. Димәк, минем йөрәгемдә, минем күңелемдә миллилек ята икән. Менә шушы кул эшләремне, шушы бизәнү әйберләрен мин балалар янына эшкә тагып барам. Балалар бик сизгералар. Һәрбер нечкәлекне күрә беләләр. Алдыңа килеп утырып, "Ой, нинди какая красивая, я тоже такой хочу" дип әйтәләр. Һәм инде әле күреп, бу бит тюльпан чәчәге дип тә үзләренең белгәннәрен әйтеп мине шатландыралар. Бер көнне миңа шалтыраттылар. Ниндидер бию ансамбленнән кызларга чулпылар һәм алкалар кирәк икән. Башта әлбәттә мин каушап киттем, чөнки каушамыйча миндә бит дизайнерлык, шундай стилистик дигән белемем дә юк. Тәвәккәл таш яра дигән мин мәкальне әйтемнең дә үземнең девизим итеп һәрчак куям. Тәвәккәлләдем, аларга төрле вариантлар тәкъдим иттем. Алар үзләре сайлап алдылар һәм 30дан артык чулпы алкаларны балаларга тәкъдим иттем. Һәм алар бик шатланып кабул иттеләр. Әти-әниләр дә рәхмәт әйттеләр. Менә шулай тора-бара кешеләр инде эшемне күрә башладылар. Алар да үзләрендә менә шундый бизәнү әйберләрен булдырасылары килде. Мин шулай итеп заказлар кабул итә башладым. Татар алкалары, милли алкалар, алар бик күп төрле булалар. Мәсәлән, татар алкасы безнең иң киң таралганы ул калач алкасы. Тәңкәле алкалар, һәм инде тамчылы алкалар, кечкенә алкалар, айсыман алкалар, алар күпчелек очракта татар милләтендә инде татар бу алкаларга өстенлек алган, шул алкаларны яратып кияләр. Хәзерге вакытта кибетләрдә, интернет челтәрләрендә бик күп төрле фурнитуралар сатыла. Мәсәлән, менә мондай алкалар ясау өчен нигез булган менә шундай бижутерия дип атала инде ул металлический
алар инде әзер килеш сатыла. Ул төрле, аның озынлыгы да, аның бер илмәкле дә, ике илмәкле дә, күп илмәклесе дә була. Һәм менә мин шушы детальләрне җыеп, анда ниндидер миллилек төсмере өстәп бизим. Бер яруслы, ике яруслы, өч яруслы була ала. Буларны тоташтыру өчен аерым шундай пен дип атала инде. Менә мондай кичкенә генә кодак шикелле әйберләр дә сатыла. Кибетләрдә бар, нәрсә дә бар. Теләгән кеше рәхәтләнеп үзенә милли бизәнү әйбере ясый ала. Үз эшемдә күбрәк шех сәйләннәре, шех пиалалары кулланам. Алар чиста, пөхтә, тигез чыгалар. Менә алар бик күп төрле төстә. Әйдәгез, хәзер калач алканың эшләү тәртибе белән таныштырып китәм. Менә мин ул алканың инде берсен ясап әзер килеш сезгә алып та килдем. Икенчесен без аның бергәләп эшләрбез. Менә безнең калач алка нигезен алдык һәм эшләпәле, түбәтәйле пен алабыз. Кирәкле без менә рубин төсеннән инде безнең рубин төс ташына кигерәбез. Китә ул бер каяда китми, чөнки аның башында түбәтәе бар. Кирәкле озынлыкны алгач, без кискеч ярдәмендә аны кисәбез. Һәрбер эшнең үз коралы була. Менә бу очракта алкалар ясау эшендә безгә карга борыннар ярдәм итәчәк. Менә ул плоскогубцы, круглогубцы һәм кискеч. Кискеч аерымда сатыла, ләкин миңа үземә җайлы инде менә шушы круглогубцыда бергә куелган ул. Һәм круглогубцы белән без әкрен генә 90 градуска борабыз һәм кирәкле түгәрәк йомыры боҗра ясыйбыз. Алканың илмәгенә эләктерәбез, кертәбез һәм әкрен генә пенның өчен без ташның тишегенә туры китерерлек итеп бөкләп куябыз. Ул бер каяда китми, югалмый да. Шунсына игътибар итәргә кирәк. Менә мондагы йомыры буҗра инде ул безнең менә шушы круглогубцының дан тора. Әгәр без аның очында бөгәбез икән, ул кичкенә диаметр ясый. Әгәр төбендә бөгәбез икән, ул зур буҗра ясый. Мин аның урта өлешендә ясадым, димәк, уртача диаметр бирде. Менә безнең бер ярусыбыз әзер. Икенче ярусны, өченче ярусларны тоташтыру өчен безгә илмәкле пеннар, ягъни буҗралар ярдәмгә килә. Әйтегез, хәзер икенче ярусын тоташтырыйк. Менә ул безнең буҗра. Буҗраның бер ягы китек. Без аны карга борыннары ярдәмендә әкрен генә бер якка менә шулай бөхтә генә ачабыз. Ике детальны тоташтырабыз. Менә бер деталь һәм икенче деталь. Эшләгәндә сул яктан эшләргә кирәк. Чөнки тоташкан җөй ул сул якта кала, күп очракта. Һәм инде әкрен генә җайлап кына, хәзер менә җайлап кына без аны, бу буҗраны менә шулай бөкләп ябып та куябыз. Менә ул бер каяда китми. Менә безнең алкаларыбыз инде әзер. Менә шушындай алкалар ясау өчен бер яруслы булса, әлбәттә әз вакыт, инде 2-3 ярусны да сорыйлар. Ул вакытта бер ярты сәгать 45 минутлап вакыт кирәк булачак. Әлбәттә ул кешенең эшләү темпына да карый. Кеше заказлар биргәндә шундый сорау туа. Менә бу тора бара, бу алкалар каралмыймы, тоныкланмыймы дип сорау бирәләр. Уйлап карасаң, алтынны да чистартырга кирәк, көмешне дә чистартырга кирәк. Хәтта кеше күңеле дә бит тоныклана. Аларны һәр вакыт чиста тотырга кирәк, чистартырга кирәк. Бу алкаларны да чистарту ысуллары бар. Мәсәлән, мин ясаган алкалар, бизәнү әйберләрен мин 5-6 ел кия алам. Ялтырап киләсең, ул инде яңа алка алдыңмы әллә, яңаны ясадыңмы әллә дип сорыйлар. Ул инде минем 5-6 ел таккан алкалар була. Шуңа күрә бердә борчылырга кирәк түгел. Аннан соң заказ бергәндә
күп кенә әйтәләр. Минем колагым аллергияга бирешмәй, кычытмый диләр. Миңа шундый гади генә швенца куегыз дип әйтәләр. Кайбер кешеләр инде зинһар өчен миңа стерилашкан, ягъни медицинский швенца белән эшләгез әле диләр. Заказ бирүченең үзенең теләгенә карап, мин швенцаларны төрлесен куям, аның кадаклысын, французский һәм гади. Алар үзләре сайлап үзләренең теләкләре буенча эшли. Минем алкаларым үзем өчен генә түгел, минем дусларым өчен генә түгел, инде Татарстан республикабызның күп кенә авылларында, шәһәрләренә, районнарында инде безнең күркәм, мөлаем хатын кызларыбыз минем алкаларны тагып йөриләр. Хәтта Астрхан татарлары белән дә мин элемтәгә кереп, алар да минем алкама заказ бирделәр. Рәхәтләнеп, сөенеп, рәхмәт әйтеп, алар да шундай бизәнү әйберләремне кулланалар. Әлбәттә, бу минем өчен сөенеч тә, куаныч та, бер горурлык та, чөнки мин үз кулым белән ясаган шундай бизәнү әйберләрен халык ярата, халык куллана, үзенең шундай матур булып йөриләр инде алкаларны тагып.